Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Тур эфирда сізді сәлемлеймен Айзиля Батырханова. Тапшырубызның ижад төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп кала. Бүген 12 апрель, чәршәмбе көн. 12 апрель кешелек тарихында истәлекле дата. 1961 елның 12 апрелендә илебезнең данлыклы улы Юрий Алексеевич Гагарин ачык галәмгә очыш ясый. Сынаулар барышын Сергей Королёв, Леонид Воскресенский һәм Анатолий Кириллов контрольдә тота. Очыш 108 минут дәвам итә. Шул вакыт эчендә космик корабль планета тирәли ирекле очыш ясый һәм билгеләнгән урында Саратов өлкәсенең Смеловка авылы янында уңышлыгына төшә. Бүген 12 апрель көнне халыкара авиация һәм космонавтика көнен билгеләп үтәләр. Дөньяда ЮНЕСКО саклауында булган нибары 6 агач шәһәр бар. Россия буенча андыйлар 3: Томск, Иркутск һәм Вологда шәһәрләре. Әйе, агач архитектураны саклау проблемасы Россиянең күп шәһәрләре өчен актуаль. Агач архитектура Татарстанның төбәк милли традицияларын үстерү өчен зур мөмкинлек. Казанның республиканың кече шәһәрләре һәм авылларының агач архитектурасының бай мирасы Россиянең атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстанның атказанган архитекторы Рауил Айдаровның автор акварельләре белән 7 томлы архитектура сәнгать альбомнарында тәкъдим ителгән. Әлеге соллы хезмәт Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә дәгъва кыла. И Казан, иске Казан. Заманча сәнгать галереясының Рауил Айдаров иҗатына багышланган күргәзмә залына килеп керү белән иске Казанның агач йортлары, агач урамнары сине әсир итә. Менә бу Вишневский урамы, монысы Тельман урамы дип таныштырып барды безне архитектор-рәссам үзе. Яңа Советтан соңгы чор башлану белән тарихи үзәкне реконструкцияләү нәтиҗәсендә иске Казанның агач төзелеше күпләп тоташ кварталлары сүтелә. Шул ук вакытта Рауль Саярович архитектура акварельләрен ясауга керешә. Адым саен инде тузган, ярым җимерелгән яки бөтенләй югалган йортларның тышкы кыяфәтен график рәвешендә тыргызып, үзенең акварельләрендә иске Казан урамнарының рәсемнәрен яза. В 60-м году, когда мне еще было 10 лет, 60-нчы елларда миңа ул вакытта 10 яшь иде, без гаиләбез белән Казанның Лесгавт урамына яшәргә күчендек. Без күченгән йорт бер үзе таштан иде. Калган барлык йортлар да агачтан. Күрәсең, бу миңа йогынты ясамый калмагандыр. Әтием архитектура академигы булганга күрә, мин аның юлын дәвам итәргә булдым. Һәм Казан төзелеш институтының архитектура бүлегенә укырга кердем. 1972 елда институтны тәмамлаганнан соң 20 еллап Вахитов районы архитектор вазифасын башкардым. Шулай килеп чыкты инде, мин кесәмдә һәр вакыт фотоаппарат йөртә идем. Ул вакытта бит үзегез беләсез, кесә телефоннары юк, шулай булгач фотоаппарат аерым йөри иде. Мин Казанның агач архитектура үрнәкләрен фотога төшереп калырга ашыктым. Булар бит минем күз алдымда юкка чыкты. Югалган йортларның тышкы кыяфәтен график рәвешендә тыргызып, акварельдә иске Казанның юкка чыгып баручы урамнарын сурәтләү теләге минем күптәнге хыялым иде. Төрле вазифаларда хезмәт куйганнан соң мин 2004 елда Казан архитектура төзелеше университетына укытырга килдем. Укыту белән бер рәттән күңелемдә йөрткән хыялымны да тормышка ашырдым. 7 томлык архитектура сәнгать альбомында 800-дән артык уникаль автор аквареле бар. Аларда иске Казанның агач йортлары, мәчетләре, чиркәүләре, иҗтимагый биналары һәм урамнары, шулай ук республикабыз авылларында агач архитектура традициялары чагылдырылган. Казанның агач архитектура мирасы объектларының, заманча авыл йортларының төбәк милли йөзе, зур һөнәри осталык, сәнгатьле реализм һәм җентекле детальләр белән сурәтләнгән. Я же все вижу, как работает Рауль Саярович. Мин Рауль Саяровичның ничек күңел биреп эшләгәнен күрәм. 7 томнан торган акварельләр альбомы ул зур хезмәт. Бу бит башка рәссамнарча бер мизгелдә хисләнеп язугына түгел. Архитектура аквареле барлык пропорцияларны дөрес саклап, объектның һәр детален дөрес итеп сурәтләүдән гыйбарәт.
Беләсезме, ул бит кара фотолардан төшерелеп ясалган рәсемнәрдә үзе архитектор буларак тоемлаганча төс кертә. Заманча сүз белән әйткәндә, бу үткәнне хәзерге заманга күчерү. Рауль Саярович киләчәк буынга зур мирас калдыра. Әйе, яңалык безнең тормышыбызга үтеп керә, аны кызыклырак итә. Әмма кешеләргә хәзерге заманның ныклыгын тою гына түгел, ә үткәннәрне искә төшерү дә бик кирәк. Яшьләр кызыксына, алар үзләре өчен яңа, иске Казанны ача ди Рауль Саярович. Ну и вот то, что я накопилось за... Татарстанның агач архитектурасы киләчәк буыннарга тапшырылырга тиешле мәдәни код. Әмма бу туристлык кызыксынуының мөһим аспекты да. Бүген Россиядән һәм чит илләрдән килгән кунакларны тимер-бетон биналары белән генә гаҗәпләндереп булмый. Алар борынгы Идел буе шәһәренең мәдәни һәм милли үзенчәлекләрен, авылларның матур ландшафтын шул кадәр җанлы һәм органик чагылдырган агач архитектураны күрсәтүне сорыйлар. Соңгы елларда Рауль Айдаров Татарстанның төрле районнарындагы авыллар буйлап, авылның агач архитектурасы мирасын һәм традицияларын, архитектура акварельләрендә агач корылмаларының төрле төрләрен җентекләп сурәтләү максатыннан экспедициялар оештыра. Агач архитектураның киләчәге бар. Агач эшкәртүнең заманча технологиялары аннан зур иҗтимагый биналар, күп фатирлы йортлар төзергә мөмкинлек бирә. Агач заманча архитектурада яңартыла торган материал буларак шәһәрләрнең экологик тотрыклы үсеш куәте буларак карала. Татарстанда 2023 ел милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Казан, Әтнә, Биктау, Мөслим, Актаныш, Балык бистәсе, Саба районнарының агач архитектурасы мирасы буенча архитектура сәнгать акварельләре альбомнары сериясе Татарстан мәдәниятенә зур өлеш кертә. Бу материаллар Казанның, Татарстан авылларының тарихи кыяфәтен торгызганда бик кирәкле. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, туры эфирда тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез. Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында премьера. 21, 22 һәм 23 апрельдә көзге кайтауы спектакле. Баш рольне Татарстанның атказанган артисты Фәнис Җиһанша башкара. Бүгенге иртәбезне ямьләндереп, ул үзе студияга килде. Фәнис әфәнде, исәнмесез? Хәерле көн. Сәлам, Айзилә, исәнмез, хөрмәтле телевизор караучылар. Көзге кайтауы спектакленең исеме моңсу яңраса да, бу комедия. Комедия һәм әлеге комедияда Фәнис Җиһаншаның уйнавы ул үзе бер комедия дип әйтергә кирәк. Героегыз белән таныштырып китсәгез иде. Кем ул? Ничә яшь аңа һәм ул нинди һөнәр иясе һәм тормышка карашы нинди аның? Әле Айзилә, мин синең сүзеңне тулыландырып шулай дип әйтерим. Көзге кайтавазны язгы көндә уйнау үзе бер комедия. Шулай, әйе. Көз көне чыга торган безнең спектаклебезнең премьерасы 21-22 һәм 23 апрельдә булачак. Бу ничек дип әйтергә? Үзенчәлекле комедия, чөнки без аны русча әйтеп әйткәндә комедия положение дип әйтәбез. Көтелмәгән вакыйгага персонажларның карашы. Әгәр дә мин аның эчтәлеген кыскача гына әйтеп китсәм, минем персонаж ул зур галим, тиздән аның түгәрәк датасы, 70 яшьлек датасы, һәм шушы дата уңайыннан ГТРКдан тапшыру эшләргә дип Айзилә килә. Миннән интервью алырга дип, ләкин ул гаилә белән алмакчы була, онык кирәк була. Ә безнең онык татар теле буенча галимнәрнең сөйләшә белми. Татарча. Гел телефонда гына утыра. Һәм әти белән әнисе оныкларын безгә калдыралар да, үзләре ике атнага качалар. Һәм без менә шушы сөйләшә белмәгән онык белән мәш килеп, аны сөйләшергә өйрәтәбез. Ул гаҗәеп күңелле диалоглар белән язылган. Һәм Фәрит абый үзенчәлекле шул алымнар белән бүгенге көндә бик актуаль яңгыраган мәгънәләрне, фәлсәфәләрне уен рәвешендә бирдертергә тырыша. Әйе, менә сез инде әйтә башладыгыз. Әлеге спектакльнең режиссеры, Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының баш режиссеры Фәрит Бикшәнтәев. Авторы аның Рөстәм Галиуллин. Һәм әйтергә кирәк, әлеге әсәр яңа татар пьесасы 2022 бәйгесенең җиңүчесе. Һәм инде алга таба әлеге спектакльнең уңышы нәкъ менә сез артистлардан тора. Артистлар дип сүз башладык. Кемнәр уйный? Кемнәр сезнең белән бергә сәхнә тота? Шундый рәхәт, барсы да яшьләр, барсының да энергиялары ташып тора. Минем, мәсәлән, хатынымны, тормыш иптәшемне, яшь актрисабыз Эльза Маратхузина башкара. Шулай ук өлкән буын артистлар
артист түгел инде персонажларны уйнаучы Алина Мөдәрисова. Шулай ук минем малайларымны яшь артистлардан Радио Гатауллин белән Алмаз Гараев, аннан соң әле Раил Шәмсуаров бар. Шулай ук Гөлчәчәк Хамадинова һәм ике Айгөл Миңнуллина белән Айгөл Абашев. Менә шундый яшь энергиялы команда безнең. Күренеп тора, яшьләрне бергә җыйгансыз. Менә бүген иртә белән әле Камал театры сайтына кирип карадым. Билетлар бар, әмма алар аз. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, ашыга төшегез. Ә инде 21-нче, 22-нче, 23-нче апрель көннәрендә әлеге премьерага килергә өлгермәсәгез, без сезне һәр барчагызда да 3 май көне Фәнис Җиһаншаның юбилей кичәсенә көтәбез. Шулай бит, Фәнис абый? Әйе, әлбәттә. Шуңа күрә мин дә сезне инде Айзиләгә ияреп, әлеге 3 майда үземнең юбилей кичәмә чакырып калам. Анда инде без башта котлаулар кабул итәбез һәм икенче өлешендә инде әлеге менә премьераны уйнаячакбыз. Спектакльдә дә юбилейга әзерләнә персонаж, мин дә артист буларак та юбилейга әзерләнәм булып чыга инде. Менә бит. Бу махсус шулай эшләнелдеме? Әйе, чөнки Мин укыган идем. Нәкъ менә сезнең юбилей кичәгезгә дип әзерләнгән икән бу Әйе, спектакль. аның тарихы озынрак, әгәр дә инде вакытны алмасак, монда бөтенләй балаларым минем детимай дигән спектакль куелырга тиеш иде, драма булырга тиеш иде, ләкин анда билгеле сәбәпләр аркасында әлеге драма куелмый калды. Анда да миңа 50 яшьлек персонаж иде, образ иде. Менә шушы 70 яшьлеккә күчәргә туры килде. Бик кызык. Аннан соң әйтергә кирәк, менә сезне, без бит инде әйттек, әлеге спектакльнең режиссеры Фәрит ага Бикшәнтәев һәм сезнең бик матур китабыгыз бар. Битлексез Фәнис Җиһанша. Мин аны укып чыккан идем һәм әлеге китапта Фәрит ага Бикшәнтәев сезне эләктереп булмый торган серле кеше дип тасвирлый. Аның шундый сәер фикерләр була, инде ул үзе дә шундый сәерәк, бәлки ул үзенә тартырга теләгәндер, аны Фәрит абыйның үзен эләктереп булмый торган кеше ул теге һәр яктан да, бөтен якны да аның белмәгән әйбере юк. Шуңа күрә аны кайсы гына темага кирип китсәң дә эләктереп булмый, ул да мине шулай дип күрәсе килгәндер инде бәгыркәем. Димәк, сез моның белән килешмисез әлеге фикер белән. Һәркем үзенчә уйлый, менә син ничек уйлыйсың соң, Айзилә? Без бит инде син белән күп утырабыз. Серле кеше. Әйе, бар да. Серле бу бит ул сәер дигән белән тәңгәл түгел. Тәңгәл инде бар сәер кешеләр. Юк, серле ул беләсезме? Юк. Мин моның белән килешә алмыйм. Минем өчен сез серле чынлап та. Һәм мин бу очракта чынлап та Фәрит ага Бикшәнтәев сезләр белән килешәм дип саныйм. Яхшы, мин дә килешәм. Аннан соң менә серле дигәннән шул ук битлексез Фәнис Җиһанша китабында сез бик матур бер сүзләр әйтәсез. Алып киләсе калган ул Юк, менә мин аны альбомнарым. укыйсым килә. Тамашачыларыбыз да ишетсен. Синдә бармы соң ул? Әлбәттә бар. Мин шуңа күрә бит аның белән танышып чыктым. Миңа тамашачы килер алдыннан фаядан узу, ялгыз гына калып уйланып утыру ошый. Спектакль тәмамлангач буш сәхнәдән йөрү. Андагы кулиса тузанын иснәү, сүнгән прожекторлар астында әле сүтелеп бетмәгән декорация янында сулап туймаслык. Шундый рәхәт. Менә бу сүзләрне театр дөньясы белән чын күңелдән әсерләнгән һәм инде үз һөнәренә шул кадәр яраткан кеше генә әйтә аладыр минемчә. Аллага шөкер, мин уйлап торам да, менә син ник моны эшләмисең, ник син менә булай, әйдә менә мондый әйберләр эшлә, программалар, әйдә менә бу проектны алып кара әле, нит әле. Мин Аллага шөкердем, шул хәтле рәхәт, шул хәтле җайлы миңа бүгенге көнемнән, бүгенге халәтемнән, әлеге менә шушында яраткан эшемнең булуымнан һәм әлеге эшемә мин яратып баруымнан, иң әле менә шушы фразаларга мин тагы өстәр идем, мин яратам менә пәрдә ябык, тамаша залында безнең инде карарга килгән тамашачылар утла һәм аларның менә гүләп торуы, аларның менә шушы пәрдә ачылыр алдыннан гына, ут сүнәр алдыннан гына, бар тик театрда гына була торган атмосфера, аны берничек таңлатып булмый, аның өчен белмим инде. Чынлап та нәкъ менә шунда, шул моментта, нәкъ шул җирдә булырга кирәктер. Менә ул һичшиксез артистны әлеге спектакльгә тагы бер әзерләүче фактор булып тора. Булай да бит инде ул көне буе җыела да, сәхнәгә чыгыр алдыннан инде ул капылт кына персонажы булып шушы тамашачы алдына чыга. Ә менә шул чыкканчы пәрдә аша, пәрдә аларны күрмичә әзерләнү минем өчен бик кирәкле фактор булып тора дип әйтәсем килә тагы. Бик матур фикер. Аннан әйтергә кирәк, сезнең инде рольләрегезне мин монда санап тора алмыйм, ләкин алар бик күп, бихисап. Шулай да бер сорау. Фәнис Җиһаншаны уйнаганыгыз бармы?
Беләсеңме, Зилә, артист өчен миңа калса комплиментларның берсе шулдыр мөгаен. Карале син бу рольдә нәкъ үзең инде, нәкъ үзең кебек уйныйсың инде дип әйтүләре. Андый сүзләрне миңа ишетергә туры килде. Гәрчә мин үземнән нәкъ менә Фәнис Җиһанша булудан читләшергә ул һәрбер артист инде бүтән кеше булып карыйсы килә. Чөнки аның бәхете дә шунда бит. Бүген без пешекче, иртәгә без үтерүче, берсе көнгә инде без баш, аннан соң инде без король. Без һәм аларның һәрберсенең үз трагедиясе, үз комедиясе, үз тормышы, без менә бирелгән Аллаһ Тәгаләдән бирелгән шушы гомер эчендә артистларга шундый мөмкинлек биргән. Без берничә стадияда, берничә персонаж булып, тарихы булып уйный алабыз, яши алабыз, чагыштыра алабыз. Аннан соң Аллаһка шөкер, гүзәл Казаныбызда, Татарстаныбызда яшибез дип Аллаһ әкбәр дип әйтәбез. Күп очракта минем өчен һәрбер персонажда үзеңнең ниндидер менә Фәнискә генә хас булган әйберләре чагыладыр. Бу әлеге премьера спектакленә әзерләнә башлаганда да Фәрит абый әйтте, менә бу әйбереңне эшләмә, бу әйбереңне эшләмә. Чөнки Марсель абый безне өйрәткән иде, начар артистның да он штампы булады инде. Штамп инде ул безнең теге салам тотына торган инде. Менә мин саламнарны алып барга тыкта зур-зур бүрәнәләргә атланып йөзәбез инде. Шул бүрәнәләрнең берсе әлбәттә Фәнис Җиһаншадыр дип уйлыйм, Зилә. Димәк, бары бер ничектер качырга тырышасыз, әйеме? Качырга тырышасың, ләкин аннан качып китеп булмый. Чөнки ул синдә утыра, зур лупа индиме, автор язган шушы текст, бәрбер лупа аша чыкканда, чагылганда, ул үзенең кисәкчәсен биреп чыгара әлеге лупа. Һәм ул миңа калса шулай булырга тиештер дә инде. Үзең аша уздырмасаң, үзеңнекен кушмасаң, ул тере персонаж булып чыкмый. Аның өчен мультфильм бар әнә. Әйе. Мәсәлән, кино кадрларда карап утырасың, алар үзләрен уйныйлар, ләкин бер 5-10 минуттан соң ул туйдыра башлый, һаман бер кешене карап утыру. Әгәр дә персонажның ниндидер перспективасы юк икән, каядыр алып бармый икән ул персонажны. Вакыт ардыра. Әйе, сез әйтә башладыгыз, теге проектларга алынмыйм дип инде, ләкин мин бер ничек дип әйтим, кертеп җибәрер идем. Сез бит блогер. Менә чынлап та хәзерге вакытта бит инде сез тамашачыларга шул кадәр якын артист. Менә яшьләр белән очрашу булсынмы, яки инде башка берәр аудиториядә очрашу булсынмы, сез һәр вакыт аларга якын. Һәм инде менә социаль челтәрләрдә дә сез үзегезнең сәхифәгезне шул кадәр актив рәвештә алып барасыз. Тамашачылар белән дә еш аралашасыз. Алар сезгә гадәттә нинди сорау бирә? Син шунда итеп әйтәсең, актив алып барасың дип. Юк, шулай бит инде. Актив алып барганыңны белсәң икән син. Ну, әлбәттә инде, чөнки күп язалар безгә, мәсәлән, сәхнә арты, артистларның шул менә мин сөйләгән пәрдәнең бу ягын күрәселәре килә. Ну, без бөтенесен дә әйләндереп каплый алмыйбыз, ул сер булып калырга тиеш. Тамашачы өчен менә алда Фәрит абыйның әйткән шушы серлелеге һәм син дә аны хуплаган булырга тиеш. Бөтенесен дә без ачып салсак, ул вакытта инде үзеннән үзе ничек дип әйтергә инде аның сәхнә бит инде бөтен кеше әйтә 2 метр югарылыкта, ул җирдән 2 метр югарылыкта, без өстәрәк, без Аллаһ Тәгаләгә якынрак дип әйтимез соң инде. Һәм без әгәр дә җиргә төшеп алар кебек була башласак, аның үзеннән үзе кызыгы бетәр дип уйлыйм. Бу блогерлыкка килгәндә ул зур сүз инде әлбәттә. Ну, аның зур плюсы бар. Мин рестораннарда бушка ашыйм, чәчләремне менә кистереп ясатып килә алам. Миңа ниндидер теге ПП продукциялар бирәләр бушка бит инде. Аннан соң каядыр чакыралар ниндидер очрашуларга, мин рәхәтләнеп инде үзем кыяфәтен артист буларак. Сез шул кадәр кызык кеше, күңелле кеше, кызык дип әйтәсем, күңелле менә шул кадәр оптимист рухлы һәм һәр вакыт шулай булып калыгыз. Кызганыч безнең инде туры эфир вакыты. Мин булай син башлаганда да кадрга кулларымны шундый тыгып аласым килгән иде. Ул комачаулый да икән, ул артык күңелле булу. Шуңа күрә мин башта әгәр дә ишеткән булсагыз ниндидер тавышлар, ул Айзиләнең тавышы түгел, минем тавышым. Гафу үтенәм, хөрмәтле тамашачылар. Рәхмәт, бик зур Фәнис абый. Сезне көтеп калабыз әле алга табада. Бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Бүгенгә шулар иде. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырып безнең иҗат төркеме сезнең белән саулашабыз.